Сезнең игътибар биргәнегез бармы? Нишләптер без язмыш сүзен һәр вакытта да ниндидер бер бәхетсезлек, ниндидер бер катлаулы тормыш белән тәңгәл китерәбез. Югыйсә бит язмыш бәхетле дә була ала, шатлыклы да була ала, уңышлы да була ала. Безнең арабызда төрле язмышлы кешеләр бар. Һәм менә бүген безнең кунагыбыз да әнә шундыйларның берсе. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның ат казанган артисты, бәлердәй матур тавышлы Сирина Зәйнетдинова. Сәлам, Сирина. Сәлам, Зәмирә. Сине күрүгә бик шатмын үзебезнең тапшыру кысаларында. Шуннан да син безнең татар җыр сәнгатендә һәм элеккедән калган шушы матур традицияларны, матур милли аһәңнәребезне җырлау культурасын, дөрес итеп татарча җырлау культурасын бүгенге көнгә алып килүче җырчыларыбызның берсе. Мин әйтмим, бездә алар юк дип баралар, әлбәттә, һәм син шуларның берсе. Яшьләр арасында әлбәттә күп түгел, һәм син шуның белән дә тамашачы мәхәббәтен казанган җырчы. Син шуның өчен яраталар, шуңа сине сорыйлар, һәм без инде шуңа күрә дә тапшыруга чакырдык. Сирина, син ничек уйлыйсың, менә ул язмыш дигәндә синең күз алдыңа иң беренче нәрсә килә? Зәмирә, язмыш дигәндә, гомумән минем күз алдыма болашак килеп төшә. Әлбәттә, язмыш, ул бит шуның хәтлек үзенә сыйдырган күп мәгънәле сүз бит ул, әйме? Аны төрлечә аңлап була. Һәр кемнең язмышы төрле була. Ә менә гомумән миңа килгәндә, минем болашакны алсак, язмышым шундый матур дип әйтәсе килә, әйме? Мин шундый мәхәббәтле гаиләдә тәрбияләндем. Ул бит инде, димәк, язмышың бәхетле дигән сүз бит инде, әйме? Ике канатың, әти-әни мәхәббәте белән тәрбияләнгәч, туганнар белән, әйе, 3 кыз туганнарым булып, җырлы гаиләдә тугачтым. Ул миңа калса, менә әле генә bir 10 ел электер дип әйтсәм, мин аңлый башладым, минем язмышым җыр белән бәйле булган икән болачактан ук дип. Чөнки мин бәләкәй чактан ук безнең шундый сервант бар иде әниләрдә, әйме? Мин киләдер инде фортепиано уйнаган булып, беркемне күрмидер, беркемне, әйме? Шуңа күрә ул бит инде телевизордан караганга күргәчтен үземне артист дип, шулай итеп алдыма куядыр. Мәсәлән, әбинең чәчкәләрен куядыр, вазыга куелган, әйме? Сөйлидер, үземчә бәлки әле дәвани әйтәдер, сөйли дә белмидер, китаптан сөйли түгел, укый белмидер, үзеңчә нәрсәдер сөйлидер, үзеңә уйлап табып дип, мин инде уйлаганмын инде. Мин әйтәм, менә шунда ук инде минем язмышым артист булу дип. Шуңа күрә син әйтәсең, менә шундый, әлбәттә, балачак ул нинди булса да үзенең балалыгы белән, самимилеге белән шулай рәхәт бер чор булып истә кала ул, шулай бит инде. Менә әти-әнинең турында сөйләлек. Кем синең әти-әниләрең? Нинди хезмәт ияләре? Минем әнием гомер буена балалар бакчасында кеше булып эшләде. Инде ул хәзер лайыклы ялда. Әтием милиция хезмәткәре булып эшләде. Ул да майор булып эштән китте, пенсияга, лайыклы ялга китте. Синең әтиең гармонда уйныйдыр, шулай бит? Әйе, алар бик икесе дә шул хәтлек моңга бик мөккибән кешеләр булганнар. Тирә күршеләр авылга кайтуга сөйлиләр, әйме? Эй, Сирина, син белсәң, әниең кичке уеннарга чыгадыр, гөрләтеп гармуннарын сузып җибәрә дип, Фатыма янында бөтен кызлар, егетләр булырлар иде. Гармунда уйный, әнием дә, әтием дә шулай. Менә күрәсең, Зәмирә, аларның шундый мине җырчы булуым сәләтен күргәчтен, мин җырлагачтан миңа куанып бирделәр. Бер кашанда аяк чалмадылар. Мин менә омтыладыр, нәрсә дәшәсәк тә без берәр менә концертлар булса, бәләкәйдән үк безнең комета дигән магнитол бар иде. Магнитофон дип әйтик инде, 2 колонкалы. Күп гаиләләрдә булгандыр инде ул. Ул яздырадыр, аның шнуры бар, магнитофонга кушып, телевизорга кушасың да, бөтен концертларны кассетага яздырып барадыр. Бөтенебез җыелышадыр, шәүләшеп төзелешеп утырыр идек. Сеңлеләремне әйтәм, мин улысы, шул концертны телевизордан карыйбыз һәм инде истәлеккә
булсын дип, һәрбер җырның сүзен истә калдырып булмый бит әле ул башланып. Шуны кассетаны бер якка әйләндереп, икенче якка әйләндереп, җыртып бетерә, туздырып бетерә дирәк. Сүзле яздырып. Шулай итеп, бик күп кенә шундай мәҗлесләргә әйтәс килә инде. Мин хәтерлим, балачактан әтине гармун җитеп чакыралар. Ягъни җаным кырында кулъяулык белән тирләрен баянчы. Алар бит бер мәҗлес башыннан соңга кадәр туктаусыз уйнаганнар. Ашамыйларда кулъяулык белән тирләрен сыпырып торганнары һаман да күз алдымда. Безгә инде без бейдеп талабыз, алар бит инде балалар булгач гөр килеп шундый матур иттереп мәҗлесләребез үтәдер, балачактан хәтерлим әле. Менә балачак ул чыннан да әйтәләр бит. Иртә нәрсә ашаганымны хәтерләмим, ләкин менә моннан 50 ел элек, 30 ел элек кайда нәрсәлек уйнап йөргәнем һаман күз алдымда диләр. Ул менә шул рәхәт бер чир булганга истә каладыр да инде ул. Әлбәттә, самими, иң рәхәт чаклар шул бит инде. Ул кайда үткән бу рәхәт чаклар? Без бит әле тамашачыларга әйтмәдек, син кайсы яктан? Зәмирә, мин тумышым белән Норлат районы, Норлат шәһәрендә үстем, Норлатның үзендә үстем. Әмма ләкин инде шагында инде каникулда, җәй каникулларда, ялларда авылга кайтадыр. Авылга кайткачтан безне бер кашан әҗәлләмиләр. Безнең дә әниемнең әнисе бик эшчән иде, бик булган иде, һәм безне һәр вакытта да умырт эшләтәдер. Аның бер сүзе булыр иде: "Эшләгәнең кызым миңа булса, өйрәнгәнең үзеңә булыр" дия. Бик мәктәп вакытларында минем үзенә күрә бик кызык үтте. Син җырлап кына йөргәнсеңдер инде мәктәптә? Юк, гел җырлап кына түгел, шул Зәмирә беләсең, минем ике сеңлем бар иде. Кичкенә вакытта. Олы сеңлем Гөлинәм, ул миңа 3 яшьтә 6 айга бәләкәйрәк. Үземне җыям, хәзер аны җыям, чәчләрен үрәм, әнигә алып барам, әни, "Мә, кызыңны китердем" дип, ул әни инде аны җитәкләп үзенең группасына, балалар группасына, әни шиксез булгач, садикта янәшәдә генә бит инде әймә шундый җайлы яктан. Үзем китәдем мәктәпкә. Аннарысын 12 яшьләрем тутыргач, бәләкәй сеңлем дөньяга килде. Гөлзирәбез. Шулай иттереп, минем мәшәкатьләрем тагын да күбәйде. Бәләкәй булгач, шулай итеп, 2 яшьләр булган бер сеңлемә әни миңа данышкә чыкты. Без шулай кирләшеп, рәхәтләндереп бергә үстек инде. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз яраткан җырчыбыз Сирина Зәйнетдинова. Сиринаның бала чагына сәяхәт ясап, шундый тәмле итеп сөйли. Минем күз алдымнан кинокадрлар үткән кебек тыңлап утырам. Сирина, менә мәктәп еллары, ул бит инде барбыр шулай ук хәтердә иң матур еллар булып кала. Син әйтәсең, бик җырламадым мәктәптә укыганда дисең, нишләп? Юк, мәктәпнең 1 класстан 11 классына кадәр алып түгел. Мин үземнең, мин шуның хәтлек Зәмирә бик ялчан идем. Нәрсә булса да мин бер утырып каладыр идем, кулымны күтәрмәдер идем. Шуңа күрә мәктәп елларында шушы үземнең ялчан булу аркасында мин 5 класста гына беренче тапкыр чыгыш ясадым. Безнең мәктәп сәхнәсе, үз алдасагыз, Сирина Зәйнетдинова әле кылтыр-кылтыр килеп, бер адым, икенче адым ясап, егылмасам ярый дип, әле һаман да күз алдымда. Иң яраткан бәйрәмем иде, ул минем 8 март, әниләр бәйрәме. Авыр булса да, иң яратадыр әнием килеп утырып каравын. Ул булганда мин җылыдыр идем. Чөнки ул бит синең өчен шуңа хәтлек борчылып утыра. Һәрбер сүзеңне онытмасын дип, матур гына җырлый алсын дип борчылып утыручы инде ул. Әни килсә, сөйнәдер идем, синең яраткан кешең, әниең, газизең шулай сине тыңлап утырсын әле, ул бик җаваплы да. Калганнарына инде анда исеңдә китми. Шулай итеп, беренче үземнең укытучылар, татар теле укытучылары, үземнең сәләтле тавышым бар икәнен сизгәчтен, мин инде 5 класстан алып 11 класска кадәр җырладым да җырладым. Шуннан соң мин әлбәттә уйлап утырадыр идем, үзем шунда уйлар киләдер. Нишләп соң әле мин җырчы булмыйм дип. Миннән бит
шундай жырлау рәхәт килеп чыга, тамашачылар күз чаба, бөтенесе матур жырлыйсың дип әйтәләр, дияләр яйме. Шулай итеп, үземә әле сиңне җыр чыга укырга керәле дип, шулай итеп үземә сүз куйган идем. Әле минем 11 классны бетергәндә безнең класс җитәкче Эшлетерлы банкага бер китап куйды дагын. Без ничек бит әле салатлар ясагач бер китап куябыз, шуның уртасын бишак белән ярды да, һәрберебезнең теләкләрен, уйларын шунда тыгып куйды, җыйды. Һәм инде без 10 елдан соң күрешкәч, бөтен үзебезнең теләкләрне укыдык. Мин язганмын икән. Минем зур теләгем үземне зәңгәр экраннардан күрүем дип. Менә ул чынга ашты. Менә 10 елдан соң дигәндә мин шулай мәктәпне тәмамлагач укырга кирдем. Зәмирә, белсәң иде, ул мәктәпне бетереп, ничек Казаннарга килеп, ничек укый алырмын микән дип үземдә шундый төрле уйлар әниемне алдым да, әни белән икәүләшеп институтның баскычларына менәбез. Керә алырмын микән дип инде борчылабыз икәүләшеп кирдем дә, мин рәхәтемне. Ул кафедрада, зав кафедры безнең вокаль бүлегенең җырлап кара дип рәхәтемне әйтте. Менә Торам бит инде уйлап торам, нәрсә җырлыйм икән. Менә нәрсә уеңа килә, татта җырла. Халык җырын җырлыймы дим дә, теләсәң халык җырын җырла. Минем бик яратып башкара торган җырым бар иде. Итәдә генә торам, юлга чыгам. Шуны бер күплектән җырлап та җибәрдем. Ни рәхәтне туктатты да. Сиринә, син, ул менә хәтерлим, син самародык диде. Син шундый талантлы бала диде. Моңлы бала диде. Син рәхәтләндереп онытып, әлбәттә синең өстеңдә эшлисе бик күп диде. Син авызларыңны ачык итеп җырлыйсың, синең өстеңдә тавышларыңны матурайтып, камилләштергә кирәк дип, шундый фикерләр белән инде мин сиңгәнне белсәң, Зәмирә, үзенең рәхәтен классына, үзенең классыма алам диде. Анда безнең вокал специалисттан укытучыларыбыз бик күп иде. Карале. Бүлдердем сине. Җырлап күрсәтәлеш, иртәдә генә торам. Иртәдә генә тораммы? Бик круто булды әле бу. Хәзер исләрен искә төшереп алам да. Тыңлыйсы килеп китте. Ярар, Зәмирә, син сорагач инде. Рәхмәт инде. Иртәдә генә торам, юлга чыгам, иңнәрем әшәлем ябынам. Кемне сагынасың дип сорамагыз, күгәрченемне сагынам. Кемне сагынасың дип сорамагыз, күгәрченемне сагынам. Иртәдә генә торам, юлга чыгам, юл буйлары яшел өрәнге. Нигә ялгыз син дип сорамагыз, гомерем буе көттем берәүне. Нигә ялгыз син дип сорамагыз, моңлы бала булдым тумыштан. Моңлы бала булдым тумыштан. Афәрин. Рәхмәт. Рәхмәт. Безнең инде
съемка бригадасында сиңа кол чаба, шыннан да минем хәтта костюмнарым чыкты. Менә моң, шыннан да. Монда башка бер нинди синтезаторда кирәк түгел, бер нинди мастерингда, бер нинди аранжировкада кирәк түгел. Менә йөрәктән йөрәккә бу. Чөнки моң йөрәктән чыга икән, ул йөрәккә барып җитә. Шын. Монда инде әлбәттә биш куллап сине укыга алгандыр. Һәм шуннан соң синең башланды инде институттагы чырлар. Минем институттагы иң матур чырларның берсе дип әйтергә инде лайма студент чаклар. Чөнки минем группам бик шундый дус иде, тату иде, рәхәт иде. Без төрле чараларга барадыр идек. Төрле көндез битен укыгачтан без өйгә кайтып, тиз генә өйгә кайтасы бер уйда андай юк иде. Бер театрга барырга, бер ни юк микән, бер концерт юк микән дип. Һәрберебез безнең бит инде институтта афишалар өчен шундый стендыбыз бар иде. Без шунда карыйдык. Бәлки бигән институтта берәр концерт шикелле, берәр чара шикелле булса, без һәрвакыт эзләнүдә идек. Чөнки җырчы артист өчен һәрвакытта аралашу кирәк, ачылыш кирәк. Сәхнәдә үзеңне ничек тотуймы? Концертлар карау инде ул дөрестән дә сине үстерә. Менә шушы концертларга йөри башлагач әлбәттә, юк-юкта бәлкем алар белән үзеңдә чыгыш ясый башлагансыңдыр. Беренче концертыңда менә зур артистлар белән, танылган артистлар белән хәтерлисеңме, кем концерт иде ул? Зәмирә беренче концерт 2002 ел булгандыр. Безнең Мирахатның юбилей концерты иде. Ул булды Муса Җәлил театрында, опера һәм балет театрында булды. Шушы иртәдә, шул ук үземнең иртәдә генә торам, җырын баянга җырлаган идем, хәтерләмим. Ул бит инде безнең шундый зур театр. Җаваплы, кызчык әйме. Анда энергетика икенче төрле сәхнәдә. 18 яшьлек бала энергетикасы ни тораймы? Әмәләки синең остазың Мирахатны булуга, син көчле, шуны ул безгә әйтәдер, син королева булып чыгара тиешсең. Киемең, эс-башың, бөтен ягың каралган булсын дип. Бушылма, ул безне распевать итә, рәхәтләндерә бәймә. Һәм инде син рәхәтләндереп чыгасың да җырлыйсың. Арттан бер кайчан нәрсә булса да әрләми. Класска килгәч, дәрес вакытында менә теге вакытны хәтерлисеңме? Бу тишеңдә бу тишәү җырладың. Әйдәле шул тишен менә матур иттереп хәзер бүген өйрәник әле. Исеңдә калдыр. Җырлаганда бер кайчан да онытма дип әйтер. Концерттан соң, чыгышыннан соң гримеркага кертеп, бастырып, урышып, кайфыңны төшереп, теләсә нәрсә әйтеп, Мирахатның кеше түгел. Менә шуның өчен мең рәхмәт. Ул безне зауклы иттереп, үзе бик зауклы тәрбияләде. Бик зауклы ханым. И безне дә шулай итеп тәрбияләде. Нәрсә булса да ул класста әйтә. Үзенә килеп, кеше булмаган төштә үзенә генә әйтә. Гомумән концерт вакытында түгел. Тынычлангач, нормальный, спокойный, салкын акыл белән тынычлангач, матур гына әйтеп әйтә ул аны. Һәм син шушы концертта инде башка артистларны да якыннан күрдең, шулаймы? Зур дәү артистларны күрдем, операны, балетны күрдем беренче тапкыр. Шок капкан идем шунда. Без бит инде җырлагачтан киемнәребезне алыштырдык та, Мирахат менә әйтә, концерт карагыз, матур итеп чыгып, аны котларга операдан, театрдан бик күп котлаучылар булды име. Шунда югары сәнгать бинасында булып кайтуым миңа тагын да үстерде бит инде. Мин тагын да үстендә эшләргә мәҗбүри түгел, тиешле булып кайттым өйгә. Шунда уй фикерләр белән шундый затлы концерт карагачтым. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Сирина Зәйнетдинова бездә бүген кунакта. Сирина студент еллары белән искә алып уртаклаша. Сирина, әйдә мәхәббәт турында сөйләшик әле. Мәхәббәт турында Зәмирә сөйләшәбез. Чөнки мәхәббәт бит ул төрле була. Дөрестән дә сөйгән ярыңа карата мәхәббәт ул инде иң Аллаһ Тәгаләдән бирелгән хистер дип уйлыйм мин. Исемә төшерсәм, без таныштык, алар армиядан кайтып икенче көнне булгандыр. Ике туган сеңлесендә, туган көнендә таныштык. Ул үзенең аны армиядан кайткач бит инде таныштыралар, әйме?
Айратның Айратның хәзерге көндә мин ирем Айрат исеме Айрат беренче мәхәббәт турында сөйләшәбез бит инде әйме. Менә бүтән кыз белән таныштырасы булганнар икән. Ул шул кыз килгәндер дип ишеккә залдан ыргылып та чыккан иде, ә монда мин Бозып тора. Сиринә килеп керде. Шулай кулына ишек тупсасына тотып аягын салам, үзе сөйләйін дарайт әйтә. Башыңны күтәрдең дә ди. Кап-кара шымырт күзле кыз басып тора ди. Кем белә таныштырасылар, кем киләсен башыннан чыкты ди. Мин дә инде аны күргәч, дип куйдым. Бик матур шибәр җегет. Кем икән бу дип уйлап куйдым инде шимнән. Мин бит инде шундай скромный гына, шуны тыйнакма бит инде ялчан булгач, үземнең хисләрне, үзем нәрсә тойганнарымны күрсәтмәскә тырышам инде. Айрат сиздертә башлады миңа карата үзенең игътибарын. Игътибарын шәйендә ясап бирә. Һәм инде без шунда бәхетемә каршы таныштыра торган кыз килә алмаган иде ул көнне. Бәлки язмышыбыз бүтән дә булган булыр. Менә ни сәбәпледер ул кыз килмәде. Һәм инде без Айрат белән үз бер-беребезгә мөнәсәбәтләребезне тагын да ул мин Нурлатта булгачтан ул бит инде армиядан соң авылларына кайтып, әниләрендә торып, Нурлатка килеп эшли башлады, шулай иттерәйме. Параллельно укырга да керде. Шуңа күрә без үзебезгә бер-беребезгә булган мөнәсәбәтләрне аңлап, без аның белән очраша башладык, аралаша башладык. Яраттык бер-беребезне. Менә шуннан бүгенге көнгә кадәр без аның белән бергә, әмма ләкин без аның белән 2003 елны өйләнештек. Мин 3нче курс баласы идем ул вакытта. 3нче курста кияүгә чыктым. 3нче курста Айрат белән өйләнештек. Шулай итеп, Ильвинабыз туды, дөньяга балабыз туды, кызыбыз. Син укыганда ничек укыдың син? Академия алып күчтеңме син? Читтән торыпмы? Академия отпуск алдым, декретный отпуск алдым. Һәм бер ел инде Ильвинага 1 ел булгач, яңадан килдем укып бетерергә. Шул укып бетереп, мин белемне булдым. Дипломированный специалист булдым бит инде. Шуңа ул бит инде күз алдыгызга китергезә әзәмирәйме. 20 яшьлек вакытта мин кияүгә чыгып, мин бәбәем булып, инде үзем белән әле бит үземдә бала бит әлеме. Минем кызым үсә. Шуны хәтлек җырга омтылу, дөньяга омтылу әминә миңа бик авыр иде. Мин үземнең иптәшләрем, мин бит инде андекрет вакытында кайттым Нурлатка. Мин күрәдерим, алар студент вакытта да җырлый башлалар. Җырчылар белән, йолдызлар белән, танылган артистлар белән сәхнәгә чыгу үзе бер бәхет бит әле ул вакытта, әйме. Кем белгән әле бүгенге көндә, менә хәзерге вакытта бергә сәхнәдә чыгыш ясаган артистлар белән ул вакытта җырлармын дип хыял гына булган бит инде ул. Син вакытта бала белән Нурлатта? Мин ул вакытта Нурлатта, бер мәнне ул Рәштабый Сабиров халык артистыбыз безнең әйме, Нәфис сүз остасы, бик хөрмәт итәм. Минем белән бергә укыган иптәш кызым җырларга килгән иде. Мин чыктым, аның белән аралаштык, хәлләр белештек. Нурлаттамы инде бу? Нурлатта. Нурлатта ул вакытта Айратларда идек, Айратларда тордык, авылда тордык, Айратларда әйме. Шунда клубка чыгып, тагын да үземә көч алдым. Тагын да укып бетерәм дидем. Барыбер җырчы булам дидем. Алла берсе бәбәемне аякка бастырып, әзрәк үссен дип укып бетергә кирәк. Шунда мин инде кызыгып, эшемнән генә дип куйган чаклары булды инде име. Аллага шөкер. Ни балам 1 яшьлек булгач, кирдән укырга килдем. Укып бетердем, Аллага шөкер инде. Әмма ләкин гаиләгә килгәндә без Айрат белән аерылышырга туры килде. Нәрсә сәбәп булды сезнең аерылышуга?
Яратышып өйләнешеп, балалар тугач инде, кызыгыз булгач. Ул Зәмирә яшьлек, жүләр шак дип, яшьлек шак, жүләр шак дип бердә юкка әйтмиләр, име? Менә хәзерге акылың булса, бәлкем төзеп тә торыр идең, шулай бит, күбәйбергә күз йомар идең, шулаймы? Юктыр. Бәлки түзәлмәс. Түзәргә кирәк түгел дип әйтер идем әле, мин бәлки дөрес эшләгәнмен дип мин уйлыйм. Чөнки мин килмәгән булыр идем, тагын да көчлерәк булмаган булыр идем, бәлки җырчыда булып китмәгән булыр идем. Без уртага салдык та, безнең халкыбыз да туры килмәгән дип, хәтта ул да мин дә бит бер-берне яратып, мәхәббәт җимешебез балабыз да булды бит инде, име. Аны ничек дип аңлатыйм микән, ничек кенә әйтим микән? Ул менә хәзер бит инде без Аллага шөкер бергә. Ул сәбәпләрне әйтәс килми, Зәмирә, чөнки без 10 елдан соң янәдән кушылдык бит. Менә әйе, ансыз шулай ук гаҗәп, әйме, язмышның тагын бер. Әйе. Менә 10 ел кирәк булганмы аны аңлар өчен? Күрәсең, 10 ел булган аңлар өчен. Әлбәттә, безнең язмышларыбыз Сезнең юлларыбыз аерылды. Безнең юлларыбыз аерылды. 10 ел срок түгел бит, Зәмирә. Юк, инде бенисен бит инде шул 10 елда белән бит инде без бергә иҗат иттек, бергә сәхнәләр, бергә концертлар, гастрольләр бит инде. Фирдус Кахыровның төркемендә, Рифат Әхмәтовичның куластында булды гастрольләр. Мин хәтерлим ул елларны, бала кичкенә бит инде, чыгып китәсең гастрольләргә. Менә шул елларны сөйләле. Менә бер үзең бала күтәрүсен Казанга килдеңме? Кемдә булса бит калдырып та китәргә. Зәмирә, мин Эльвинамны әтиәниме калдырып киттем, име. Ул инде 1-2 яшькә кадәр кайтып укыган вакытта әле укыйдыр инде, эшлидер инде. Төрле эшләрдә эшләргә туры килде. Бернәрсәдән куркмадым. Нинди эшләр? Бер компания иде, ул строительный компания, име. Һәм анда диспетчерда булып эшләдем мин, име. Телефоннарга да җавап биреп, һәм инде шушы төннә белән бушаган, анда гаражда бар иде, бушаган машиналарны кертеп торадыр иде, чыгып, төннә кыш кенә җылы киемнәр киеп, идән юырга әйтәләр бит әле. Идәндә җыдык, ни җыдык та дип, ул чаклар инде алар аша да үттем инде мин. Идәндә җыярга туры килде дигән. Аның бер нәрсәсе дә юк бит инде. Юк инде, мин бит кимсетеп әйтүдән түгел. Ул бит инде эш, кая барасың? Аллага шөкер, аяк кулың сау булгач, бер нәрсәсе юганың, аның өчен бит син, ул бит син ипиң, аның өчен син акча түлиләр, шулай бит индеме. Син өйгә ризык алып кайтасың, шулык бәлки җырда яздырасың, күлмәгендә аласың, бөтен нәрсә, аның берни уяты юк. Юк. Аның бер нәрсәсе дә юк. Ул шул хезмәт, ал бит инде ул эшне бары кемдә булса башкарырга тиеш. Ул аерым штатта бер хезмәт булып тора бит. Ул уят эш түгел ул. Әлбәттә, ул чисталык саклау, ул бит хезмәтнең бер төре. Әйе. Үзенә күрә сине эшлисең бит инде. Беләсең бит син, эшкә буласың, шулай бит инде. Сагынайдыңмы? Кызыңны? Эльвинамны шул вакыт, Эльвинамны күз алып бит инде эшлидерим. Тырышадыр идем. Ул баланы Казанга алып киләсем киләдер иде. Бөтен менә шушы авырлыклар үтү ул балак вакытында. Аннан соң ул минем белән бик яратадыр гастрольләргә. Инде бу инде мин аны Зәмирә 2нче класска алып килдем. 1нче классны ул минем Кунарлатта укыды. Алар әтисе белән аралашалар, яйма. Мин кайтып йөридем. Менә мин хәтерлим, нәрсә генә берәр буш вакытым булса, мин тиз рәвештә утырадыр инде, кайтып китәдер идем. Чөнки шул хәтлек беренче мәлләрне авырлыгын белсәң, җылыдыр идем. Атналар буе күрмәгәчтән ул бит инде савый балаңаймы. Күкрәктән айрып, калдырып китүләре, менә ул чакларымны бик менә җылы-җылы искә алам кай вакытны без Эльвина Василий, әнием дисем белсәң иде, ничек син миңа җитмәвең дип. Ул аның күңелендә бер шундый яра булып калган ул. Мин аның белән сөйләшеп чыгарам, сөйләсен дип. Ул аны яшьләрен сөртеп тораймы? Миңа сөйли. Мин уйлыйм, әгәр дә менә иптәш кызларым шундый язмышлары булса, мин дәйме шулай туры килә икән, аерылышып, каяда бүтән шәһәргә, эшкә китәргә туры килә икән, име. Балаларыгызны үзегез алып китегез дип киңәш итәрем.
Чөнки беренчедән ул ана өчен бик авыр, йөрәк бетә. Йөрәк бетә, переживать итеп, нервлар бетә. Балаңа бик авыр. Балаңа бик авыр. Ул әнисез иң кирәкле чакта аның тәпи алган, аның тәмле итеп сөйләгән вакытлар индәйме. Шул чакта минем шундый авыр вакытымда миңа ярдәм итте әти белән әни. Алар миңа, кызым, әйдәле, сөйләшергә, беләм авырдыр сиңа. Балаң да бәләкәй. Без сиңа уку бетерергә кирәк. Аңлыйсыңмы син шуны? Неужели син җеше буласың килми? Неужели синең зур сәхнәләргә чыгасың килми? Дип, шулай карап, минем сөйләшеп, мин академическиймны бетердем дә, балам bir яшьтән соң бит инде укырга китеп укуымны бетердем. Әти-әнием, беләсезме, минем Эльвина вообще сөт эчмәйдер. Ул кисел эчәдер. Аны әйтеп бетерә торган түгел, менә сыер сөтен ничек бала, 5 бала бит инде, аны ничек ашатырга кирәгме? Кисел бутап, кисел кайнатып, шулай кисел белән тәрбияләнде ул бала. Аннарсын инде ашлар ашатып, мин күз алмак ничек әниятеме авырылгандыр дип. Әти ул вакытта инде лайыклы ялга чыкты. Милиция хезмәткәре буларак бит инде 25 елдан соң алар пенсиягә чыгалар. Әти Гадилеме һаман шулай мин иртә белән утырып китәм. Тәрзәгә шулай бастырган Эльвинаны. Эльвина тәрзәгә бәрә. Минем киткәнемне әни дип менә җылаганын, җирәк әрнеп киткәннәре, ул машинага утырып Казанга кадәр җылаганнарым, аны үзем генә белем. Шул хәтлек авыр вакытлар иде. Әмма ләкин Аллага шөкер. Икенче класска алып килдем дидем бит инде. Авыр булды Эльвинаны мен үзенең классташлардан айыруы. Китәсе килмәде. Ул аңламады баштан. Ана ни монда китәсен? Бағалға аңлатып булмый бит инде. Безнең инде аның белән характерларыбыз да башка төрле. Ул инде әбисе, бабасы янында тәрбияләнгән, иелешкән. Минем дә халкым бит инде бала геләрендә булмагач, кайбер вакытларда рискыракта булганмындыр, авыррак әйтеп тә куйганмындыр. Әмма ләкин аны мин үземә күндердем. Минем үземнең Иде Эльвинамны, баламны алып килгәч, кызым, әгәр мәктәптә укыганда нинди шая бала бу дияләр иде. Класс җитәкчеләре Асия Ибраһимовна бүген дә хәтерлим әле, мин җыелышларда да әйтәдем. Рәхмәт ясым укытучыларга. Дөрестән дә читтән район баласы, районда укыган бала шәһәр мәктәбенә килгәч, гомумән бүтәнчә бит ул. Анда ничектер Эльвина шугырак идемсең, аңламыйдыр. Көндәлек дәфтәрендә замечаниеләрдә буладыр. Мин уйлыйдыр, и Аллам, ничек кенә рәткә кертергә микән дип. Ул шуңгатлык хәзер сөйлибез дә, әни инде, онытмыйм мин ул чакларымны дип, чипчик бәйрәмнәр әлегә инде миңа дип. Кайтыга күрүне, ничек әйтим икән дип, әнигә дип. Шуг иде ул. Менә бәләкәй чактан ук артыннан йөгереп булмыйдыр. Монда да күрәсең, хәтта безнең әти ул бөтен тәрбияне яратадыр, бөтен әйбер урында булсын, бөтен әйбер урында булсын. Ул әйтәдер, кызым булай ярамый. Мин әйтәр идем, менә әби бабайда тәрбияләнгән балалар, тыңламый торган балалар, янәсе аларны назлыйлар. Bütün нәрсәне артык иркәлиләр, bütün нәрсәне алып бирәләр, нәрсә тиреләр, шуны ашатталар бит инде. Әти белән, әни белән әйткәч, барыбер моны ярамый. Курсрак буласың бит инде, шулай бит инде. Баланы бит инде сыйпап та назлап кына булмый. Шулай рәткә кердек, укыдык, Аллага шөкер. Мин әле хәтерлим, гастрольләргә чыгып китәдек, иртәнге 4-тә, 5-тә. Хәтерлим, сирдән кереп алайдык. Берүз йоклап кала дип әйтәдер. Менә хәзер үзе тора, ашый, ишекне бикләп мәктәпкә үзе бара. Мин шаккатадыр. Ул вакытта бит шул 3нче классларда булгандыр инде ул. 2нче класста булгандыр. 2нче класста да булгалады, шулай гастрольләргә чыгып китәдер. Иртәнге 4-ләрдә чыгып китәбез. Мин әйтәм, ул бала ничек кем белә калдысың? Ул үзе торып китә ул, дидер сине. Ул менә вакытыннан алда яшьтәшләргә караганда иртәрәк өлгерде, үсәргә мәҗбүр булды.
әни эшләтәсең менә. Әйе. Гел-гел бит инде әти белән әнине дә китертеп булмай, аларның да үз эшләре, әни эшлидер, әтине бер вакытны 10 ел деминде 10 көнлек гастрольгә киттек. Ярар бер көнне балаңны берсе карар, бер көнне күршең карап торыр, сеңелләрең карар. Әйбәттә һәрберсенең үз тормышы битендәйме? Мәктәпне дә калдырып булмый. Шуңа күрә әтим киләдер, карашырга. Рәхмәт япсын. Алар инде бик тәрбияләделәр, бик ярдәм иттеләр инде. Бик менә Эльвинамның миңа авырлыгы шушы калдырып китү вакытлары инде Замира. Ничек гастрольгә чыгып киткәндә менә дөрестән дә бит син күз алдыңа менә жу итеп китәм мин. Ничек калдырып китәргә кирәк битеме? Булды, мин шул вакытларда без бит синең белән икебезнең бер төрле иде. Бер төрле ситуация, бер төрле. Мин әле хәтерлим, ахиратым Нәфисәгә калдырдым. Ике атнага без бергә киткәнбездер, бергә булганбыздыр, инде шул бер елга йөргәнбездер. Бергә йөрдек. Хәзер Нәфисә сөйләй, ничек ике атнага мин кеше баласын алып кала алдым микән дип әйтә. Үзенә ышана белмә. Ой, инде шук алар бит инде берләргә дә, суларга да. Мәктәптә нитеп корга чумып кайталар. Анда эсләрен чистартырга кирәк. Дәресләрен каратырга кирәк. Дәресләрен карамаса, программадан төшеп калалар, икеләлә башлыйлар. Йөрми дә булмый, акча кирәк. Яшәргә кирәк. Хәзер инде Аллага шөкер кызың зур. Һәм менә бер-бердән асырыйм, инде әлбәттә вакытыбыз да кысыла. Айрат белән ничек кире кушылдыгыз? Айрат белән әлбәттә Эльвинабыз сәбәпче булды. Ничек дисәң, Замирәймә? Айрат килделәр эшләргә Казанга, эшләре буенча Нурлатта эшлиде, Нурлатта тора бит инде ул вакытта. Кинога барабыз ди. Миңа шалтыратты да, Сирне минде Эльвинаны кинога алып барасым киләдер иде. Бушрак вакытым бар ди, кичте иртәрәк кайтабыз ди. Син ничек моңа карыйсың? Мәтәм, мин каршы түгел дим инде, барыгыз дим. Нинди кино дип та сорыйм инде. Менә әле генә балалар өчен бик кызыклы кино. Алар да карый торган балалар өчен дә дип инде. Эльвина барам дип сөйгән иде. Бер вакытны миңа шалтырата. Әни, мин бара алмыйм, минем дә иртәгә ул бию көтүгәрәк генә җиридер. Билгеләс. Әни дә безнең дә мәктәптән дә җибәрәләр ди. Конкурс була безнең ди. Бию түгәрәгеннән мин бүген бер кая бара алмыйм, без бүген тоткарланабыз мәктәптә. Син бар әле әти белән. Билет алдан алып куйган билет. Мин уйладым да. Балаңның әтисе дип мин дәйме. Шуннан киноны карадык тагын. Кино карап торабыз. Ул киноны караганда бер кино күз алдында бер дә түгел инде минем. Менә борчылу дөрестән дә шулай бер-беребезгә карап талабыз инде. Шуннан кинодан соң без сөйләшеп киттек. Без бит Замира икебез дә аерышкачтан соң Айрат та мин дә өйләнешеп тордык. Ул да өйләнгән иде, мин дә никах белән биш шалтырдым. Шулай туры килгәндер инде Айратның да, минем дә менә шушы кинога барган көнгә кадәр соңгы араларда икебезнең дә гаиләбездә аңлашылмаучылык килеп чыккан иде. Дөрестән дә шундый вакытка килеп җиткәнбез икебез дә. Менә аерылышу. Ул да аерылырга, минем дә аерылырга, менә шулай туры килгәндер инде. Икебезнең дә күңел халәтебез шундый иде безнең. Сез инде җигәйтәләр бит әле теге. Икегезнең дә хәсрәтегез, икегезнең дә проблемагыз уртак. Һәм ничектер шул сезне якын айткандыр бәлкем. Шул якын айткандыр. Якын айтты да дип әйтәсем килә инде. Дөрестән дә. Минем аннан соң шундый яшьтән үк инде бар иде күңелемдә үземә бирә торган сүз, балаларым бер канлы булсын иде, бер әтидән булсын иде дип. Менә үземә шундый сүзем бар иде минем. Ничектер күрәсең, ул шулай насип булгандыр инде. Беләм безнең кушылуыбыз, янәдән бергә торып китүебез. Ул бер уйласаң, 10 елдан соң ул бик сирәктер ул андый кавышкан гаиләләр әйме кирдән. Шулай инде, 10 ел бит инде ул зур срок бит инде. Зур срок бит инде. Менә бүгенге көндә менә
10 ел элек яшәгән гомере һәм хәзергесе аерыламы? Аерыла. Ни сәбәпле аерыла? Без һәр нәрсәгә хәзер ничектер бүтәнчә карыйбызмы соң? Хылкыларыбыз һәр вакытта дөрфалыкларыбызны яшь булган чакта тыйып кала беләбез. Юл белән бер-беребезгә юл куябыз. Әйе. Ирне иретәм. Ул хатын кызга инде миңа юл бирергә тырыша инде. Мен яшь барган сайын улыгаябыз бит инде, безнең уй фикерләребез бүтән бит инде. Тормышта ничек аның да, минем дә артта шул хәтлек үткән зур юллар име. Бер-беребез башка яшәгән юллар, төннәр, кичләр дип әйтим инде, көннәребез үткән. Гомумән безнең инде ул һәрберебезнең йөрәгебезнең бер кырында урын булган демәк. Шулай инде, язмыш инде, шулай язган инде ул сезгә. Никахыбыз язылган. Язылган, әйе. Демәк, шулай булырга тиеш булган. Берни дә эшләтеп булмый. Һәм тагын бер генә сорау, шушы гаҗакта әйтәләр, кемдер чакырсаң, ай, мин бит инде әле яшь яисә, ай, ул бит әле язмышы дип. Менә бүгенге көндә синең менә язмышың шуннан да бер китап язарлык. Бит, бер китап язарлык. Бер кино төшерерлек сюжет бар да язмышында. Һәм менә бу көннәрдә бит инде синең тормышыңда тагын бер кискен борылыш дип әйтең, әтиеңне югалтың. Шулай бит. Менә шундый яратып, шундый итеп кадерләп сөйлисең әтиеңнең турында. Һәм бәлкем син яраңа да кагыламдыр, бәлкем алай итәргә тиеш тә түгелмендер. Менә шушы урында сорау да түгел бу. Менә әтиеңә әйтәсе килгән, бөтен сүзем әйтелми калды дигәндер, үкенечме? Ул үлем үкенечсез булмый диләр. Менә бармы күңелдә шундый бер? Минем ничек дип әйтим? Әти белән шул хәтлек безнең менә бәйләнү, ул бәйләнеш. Без әти белән шул хәтлек якын идек. Аңлашып яшидек, ничектер менә бер караштан дип әйтимсең, бер сулыштан аңлыйдыр ул мине. Без аның тәмле сүзләрен, тәмле телләрен, назларын тыйып яшәдек. Ул аның бер бу дөньядан китәсе килмәде. Әмма ләкин 10 ел дәврендә ул йөрәк белән авырды. Әнием инде тәмне 10 ел дәврендә балакып тәрбияләде. Иртә-кич даруларны эчертеп, шул хәтлек әтисе дип, тәмле ризыкларын ашатып, бөтен нәрсә теләгәнен эшләп, бөтен авырлыкны үз өстенә алып, ул инсульттан соң, бөтен 2 ел инсульттан соң әти сөйләй алмады. Ул сөйләшелмәде. Аңа ул сөйләшә, инде соңгы вакытларда бик күп җөмләләр төзеп тә сөйләшә башлаган иде. Аралаша без аны аңлыйдыр. Менә кеше янына чыккачтан ул кыйнсынадыр, үзенең аңа нәрсә дәшәләр бит, дәшәр сорау бирәләр, ул шуңа җавап кайтара алмаганлыгына бик йөрәге бетте инде аның. Бик борчылды. Мин һәр вакыт шушы 2 ел дәврендә диедем, әтиемнең инсультка кадәр менә шулай рәхәтләндереп, сөйләшеп, айндыклар яратадыр сөйләргә име. Шундай юмор хисле иде ул бик. Хәзер бик хисле җылап җибәрәдер, берәр матур моңлы җыр ишетсә, күзләренә атылып яшьләргә чыгадыр. Сабыр иде ул, тыныч кешедер иде. Менә берәр нәрсә каты әйтсә, бер 5 минуттан килеп гафу итенәдер. Менә шул ягын мин үзем дә шундый. Мин үзем тиз үпкәлим. Хәзер үзем чап төшәм. Әйме, үпкәлим хәзер бетә минем. Хәзер килеп кеше белән сөйләшәсем килә. Әмма ләкин бәлки син кешегә сөйләшәсем килмәдер. Чөнки ул сиңа үпкәләгәндер инде. Озак еллар әйме. Менә әтием шундый иде. Сезнең икегезнең халыкларыбыз бер төрле булган. Бер төрле иде. Әйе, безнең umuman мин аңа ашаганмын. Һәрбер хәзер карыйм дагын, үземнең менә фотога карыйсың, күзләргә карыйм да, әтинең күзләре дим инде. Менә шулай дип тә карыйм. Бу иске алуыбыз дога булып барып ирешсен аның рухына. Дога булып аның рухына, як истәлегенә булып ирешсен ие. Менә бик әле дә авыр, әле дә бик әтиемсез безгә бик авыр, әниемә бик авыр. Һәрбер җыелышкан сайын искә шундый
бик җылы мөнәсәбәт белән, җылы итеп каршы алабыз. Мин аны соңгы больницага алып баргандаймы, мин сине яратам дип әйтү, үкенечле әйберләр бик күп була, һәрберсендә шундый буладыр инде, булаймы. Кабат беләдер, әйтәдер. Көйберләр ялап битендәйме, ничектер әйтүгә көчеп алулар. Ничектер барыбер, әйтү булаймы? Ничегендә аны көчеп кычасың инде. Мин киткәндә, кайтканда да менә шундый итеп, әле һаман да менә ул кычулар, һаман да әтиемнең исе, әтиемнең куллары, аның җылысы һаман да менә күңелемдә менә мин аны тоям. Менә. Шуңа күрә ул барыбызда урнаштырды, барыбызында. Барыбызда кияүгә чыктык, барыбызында урнаштырып, Даниярыбызны оныгында күреп калды, Илинаны да өстереште бит инде. Менә урыны җәннәт үрләрендә булсын. Урыны җәннәт үрләрендә булсын. Сезгә сабырлык телибез. Менә шушы урында инде тамашачыларыбызга әйтәсез килгән бәлкем теләкләрең бардыр, чөнки сине яратучы тамашачылар хәзерге бу мизгелләрдә сине сокланып, карап, тыңлап утыралардыр. Тамашачыларыма гомумән инде бу язмыш тапшыруын бик күп кеше карый, бик күп кенә җылы шуңхатлык матур сүзләр ишетәмме. Дөрестән дә күпме кеше шул хәтлек язмыш. Мин әйтәсем килә тамашачыларга, юк барга исләре борчылып, юк бар нәрсәгә игътибар итеп, йөрәкләрен битермәсеннәр дип әйтәсе килә. Җиңелчәрәк үткәрсеннәр иде. Күңелләре тыныч булсын иде. Гаиләләре бар икән, гаиләләрен сакласыннар иде. Чөнки менә бүген биргән тормыш, ул без бүген бит бар, иртәгә юк. Шулай бит әйме. Иртәгә буласын беркем белми. Шуңа күрә гаиләдә булган җылылыкны менә шулай итеп кулыңа салып, уртага салып, һәр нәрсәне дә эшләп була, һәр нәрсәне дә аңлашып була. Кадерен белеп яшәсеннәр тормышларының. Һәр туар таңның кадерен белеп яшәсеннәр. Балаларыбыз сәламәт булсын. Әти-әниләребез кемнәрнең бакыйлыкта аларның рухлары шат булып, урыннар җәннәттә булсын. Кемнең әти-әниләре исән икән, ымтылыгыз, буш вакытыгыз булса, кайтыгыз. Эшем күп дип, кайталмыйм дип һич әйтмәсеннәр иде. Кайтып торыгыз. Сәламәт булыйк барыбызда. Амин. Амин, шулай булсын, иншалла. Кушылам теләкләреңә, сиренә үзеңә дә шундый матур теләкләр. Рәхмәт. Серләрең белән бүлешкәнең өчен, күңелеңне ачканың өчен. Инде сезгә дә зур рәхмәт, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Иң мөһиме, исән сау булыйк.